Харам айлары нәрсә ул һәм Исламда нинди урын ала. Аллаһу субханаху ва тааля айларны юҡтан бар кылды һәм һәр берсен өзине хас булган ибадатлар, дәрәҗәле үзенчәлекләр, амәлләр белән билгеләде. 4 айны дәрәҗәләре зур булу сәбәпле айырып алды. Алар Раҗәб, Зилқадә, Зилхиджа, Мухаррам айлары. Ибн Аббас ради Аллаһу анху әйткән Гынақлар бу айларда ұлырақ, хайырлы әмелер, әжір сауаплар көбірәк санала. Шуның үшін, Рожеп айында мұсылман кішігі гынақлар үшләуден сақ болырға керек. Хәм хайырлы әмелеріні көбірәк эшләргә тұрышырға керек. Бұ айда күп кеше хаталана тұрған қаталардан рағайып намазы деген намаз оку. Имам Аннавави Рахимахуллах аның турында әйткән, ул киш. Бу айда күп кеше хаталана торган хаталардан рагаиб намазы дигән намаз оку. Имам ан-Навави рахимахуллаху тааля әйткән ул килешсез. Имам ан-Навави рахимахуллаху тааля аның турында әйткән ул килешсез. Нык итеп тыйылған бидаат. Рәҗәб аеның кайбер көннәрен, мисал өчен, 27-нче көнен ураза тоту көннәре итеп билгеләү, 27-нче төнен Исра ва Миъраҗ төне дип бәйрәм итү, 27-нче төнен Исра ва Миъраҗ төне дип бәйрәм итү. Ибн Хаҗар рахимаҳуллаһу та'аля, әйттә: "Бу айга гына хас булган ураза, намаз билгеле торган бер дөрес хадис, дәлил юк" диде. Шуңа күрә мусульман өчен мөһим булып тора үз Раббысына шариғәттә генә билгеләнгән ғибәдәтләр белән. Шуңа күрә мусульман өчен мөһим булып тора үз Раббысына шариғәттә генә билгеләнгән ғибәдәтләр белән ғәмәл кылу, тыелган бидәт ғәмәлләрдән ярак булу. Субханаллаһу Аллаһу субханаһу ва тааля әйтә: Дреслекте бу минем тура юлым, аңа иерегіз, башқа юлларға иере көрмәгіз, иере қылсағыз, айрылырсыз, адашырсыз, шуны сізге Раббығыз васият ите, бәлкесіз тақуалық қайрышырсыз.